Районыбызда «Җир кешесе» дигән конкурс оештырылды. Һәм мин бу конкурска үземнең әтием Әхтәмҗанов Рәис Каюм улы турында сөйләргә телим. Әтием чын мәгънәсендә җир кешесе иде. Җир һәм җыр кешесе булды ул. Моңны яратты, җирне яратты. Әхтәмҗанов Рәис Каюм улы 1939 елның 2 февралендә Мамадыш районы Югарысын авылында Каюм һәм Шәмсидоха гаиләсендә 3нче бала булып дөньяга килгән. Безнең балалык елларыбыз сугыш чорында узды. Әтием Каюм 1941 елның 31 августында сугышка китә һәм 1942 елның 18 февралендә хәбәрсез югалды дигән кайгылы кәгазе килә дип яза әтием. Без 3 бала, Наҗия апа, Әсхәр абый, үзем һәм карт Әхтәмҗан бабам әнием Шәмсидоха тәрбиясенә калганбыз. Язмада сугыш вакытларын, сугыштан соңгы еллардагы авырлыкларны язып һәм әйтеп, аңлатып бетерү мөмкин түгел. Әтиебез 1947 елның 1 сентябрендә 1 класска укырга керә. Миңа уку чорымда бик күп авырлыклар күрергә туры килде. 1946 елны Әхтәмҗан бабай һәм 1949 елны Наҗия апабыз дөнья куйды. Үзем 4 класста укыган вакытта йөк өстеннән ягылып төшеп, аягымны авырттырганмын. Бу авыртып китү сәламәтлегемне шактый какшаткан. Йөри алмый башладым. Парта арасында аңым китеп, авып яткан вакытларым да булды. Шактый еллар узганнан соң күрше әбиләр үземә дә әйттеләр. Рәис, без сине кайчан җирләрбез икән дип йөргән идек диделәр. Хәзер шуны әйтә алам. Тормышыбыз матур дип яза әтием. Авыруым көчле булу сәбәпле әнием Вәлиәхмәт бабай белән бергә мине 1953 елның 26 июнендә Саба районы Нырсы завод Нырты диспансерына алып китәләр. Анда 1954 елның маена кадәр дәваландым дип яза. Диспансерда дәвалаучыларның уен кораллары бар иде. Алардан күреп мин мандолина, скрипкаларда, гармунда уйнарга өйрәндем. Һәм дәваланып кайтып, бүленеп калган 6-7 класс белемемне иптәшләремнән соңлап булса да укып бетердем. Укуны тәмамлаганнан соң колхозда учетчик булып эшләдем. Авыруым үзен оныттырмады. Яңадан авырта башладым. 1957-58 елларда шул ук диспансерда дәваландым. Бу дәвалануым миңа ныклы сәламәтлек бирде һәм мин култык таякларымны ташлап яңадан авылга кайттым. 1967 елларда Үсәли сельпосында тире җыючы булып эшләдем. Шушы еллар эчендә Югарысын 8 еллык мәктәбендә кичке 11 классны укып бетердем дип яза әти истәлекләрендә. 1967-73 елларда Казан Авыл хуҗалыгы институтының агрономия бүлеген тәмамладым. 1975 елны Кечесен авылның клуб мөдире Якупова Минзәлия Исхак кызы белән тормыш корып җибәрдек. 4 бала, 3 кыз, 1 малай тәрбияләп үстердек. 3 балабыз югары белем алдылар. 4нче балабыз хәзерге көндә Ярчаллы шәһәрендә укый дип язган. Балаларыбыз мәктәпне яхшы билгеләрне һәм медальләргә тәмамладылар. Район һәм республика олимпиадаларында катнашып, призлы урыннарны алдылар дип яза әтиебез үзе исән вакытта язып калдырган истәлекләрдән. Үземнең хезмәт юлымны дип яза әтием 1973 елдан башлап пенсияга чаклы авыл хуҗалыгы һәм игенчелек белән бәйле булды ди. Пенсияга чыккач та җитәкчеләр булышуымны, киңәшемне сорап миңа мөрәҗәгать иттеләр. Тормыш иптәшем клуб мөдире, авыл советы секретары булып эшләде. Мин студент елларымда мандолинада уйнап, Казан югары уку йортлары бәйгесендә зур җиңүләр яулап кайттым дип яза. Гаилә белән авыл, Зәй, Чаллы шәһәре сәхнәләрендә чыгыш ясадык. Казан шәһәрендә уздырылган гармунчылар бәйгесендә катнашып, рысакларга утырып, Казан урамнарын уйнап уздык ди. 1976 елны Мамадыш райкомы минем хезмәтемне югары бәяләп, Казанга колхоз совхозларга кадр
Кадрлар әзерләүгә 6 айлык курсларга җибәрде һәм обком почет грамотасы белән бүләкләде. Зәй горкомы һәм эшләгән колхозларымнан почет грамоталары алдым ди. Үзешчән сәнгать коллективларында гаилә белән чыгыш ясап, мактау грамоталары һәм кыйммәтле бүләкләргә лаек булдык. Мәчеткә, җомга намазларына йөрдем, үзлегемнән дугалар өйрәндем. 2006 елның гыйнвар аенда мәчеткә йөрүче мөселман кардәшләрем югары Пәнәче мәчете имамы итеп сайлап куйдылар ди. Әтиемнең тормыш юлы матур һәм катлаулы үтте. Ул тормышыннан бер вакытта да зарланмады, булганына канәгать булып яшәде. Җир эшен яратты, агроном булып, зур горурлык хисләре кичереп йөрде. Һәм үзлегеннән тәҗрибәләр үткәреп карыйдыр. Мәсәлән, бәрәңгенең бүлбеләреннән орлыклар ясап, менә шуны утыртып, яңа бәрәңгеләр барлыкка китерә иде. Менә шушы бәрәңгеләр бернинди чиргә бирешми, алар яңа уңыш бирәчәкләр дип әйтә иде. Һәм без аның тәҗрибәсен кулланып караганыбыз булды. Чыннан да чиргә бирешми торган бәрәңгеләр үсеп чыкты. Ләкин әтиебез 2014 елның май аенда безне калдырып китте. 75 яшьлек әтием зур һәм мактаулы гомер юлын үткән. Аның һәрбер эше зур хөрмәткә лаек. Менә аның үз кулы белән уйнаган тальян гармоны. Бу тальян гармоны ул күз карасыдай саклады. Җиз телле тальян гармоным дип, матур итеп кичләрен безне биетеп уйный торган иде әтием. Без аны хәзер дә күз карасыдай саклыйбыз. Бик борынгы тальян гармон. Аңа да аны туганнары бүләк итеп калдырган булган. Менә безнең әтиемнең мандолинасы. Мандолинада да үзлегеннән уйнарга өйрәнә әтием. Бик күп концерт номерларында әтием катнаша иде. Әйтеп үткәнебезчә, авылда, Зәйдә, Чаллыда һәм якын-тирә шәһәрләрдә, авылларда чыгыш ясап, халыкның күңелен күрә идек. Әтием исән булса, җир кешесе медален мин аңа тапшырыр идем. Ул бу исемгә чын лаек кеше.